Һәммәгезгә дә хәерле иртәләр теләп, бүгенге тапшыруны башлыйбыз. Һәм беренче котлау сәламен Иске Кулатка бистәсенә юллыйбыз. Бүген үзенең матур туган көнен якташыбыз Тагирова Гөлнара Мунировна каршылый. Аны әлеге гомер бәйрәме белән әнисе Расимә Биляловна, апасы Руфия, җизнәсе Камил, племянницасы Юлия, Мустафиннар гаиләсе, племянницасы Рита, тормыш иптәше Илдус, балалары Миленочка һәм Ришатик, абысы Илмир гаиләсе белән ихластан котлыйлар. Сөекле балам, яраткан сеңелебез һәм апабыз. Ямлы җәйләр кабат сине бер елга олыгайтып, матур бәйрәмеңне алып килделәр. Ләкин бу бер ел сиңа бары тик тагын бихисап тәҗрибә, аеруча матурлык кына өстәде. Еллар уза, ә син алмашынмыйсың. Безнең якыныбыз сайлаган һөнәренә тугрылыклы булып, узак еллар Иске Кулатка үзәк хастаханәсендә, ашыгыш ярдәм станциясендә фельдшер булып хезмәт итә. Әллә инде аны эше шулай үзгәртеп бетергәнме? Әллә туганнан бирле ул шундыймы? Аның өчен иң беренче планда гел кешегә ярдәм итү. Безнең хакта да ул гомере буе кайгыртып яши. Аның шикелле туганчыл һәм киң күңелле берәү дә була алмый торгандыр. Якыннан да якыныбыз. Бүген сине матур туган көнең белән котлап, иң беренче чиратта гаиләңдә тынычлык, эшеңдә уңышлар теләр идек. Ике яраткан балаларыгызны тәрбияләп үстереп, газиз ирең белән тигезлектә картаерга насыйп булсын. Гөлнарабыз матур чәчкә сыман, бигрәк гүзәл, бигрәк сөйкемле, анарга күк охшаш хатын-кызны тагын табулары икеле. Киң күңеле, җылы карашлары, тавышы да моңлы былбылдай. Бүген аңа ихлас күңелләрдән теләр идек саулык көрәштай. Бәхетле бул татлы җимешкәем. Ирең сине сөйсен, яратсын, якыннарың булган сагышларны юк итеп якларга таратсын. Гомердә дә белмә кайгы хәсрәт, шатландырсын бары балалар. Әниең, апаң, җизнәң, сеңелләрең нык тазалык теләп калалар. Котлы булсын матур туган көнең, сау сәламәт узсын көннәрең. Шатлыкларга күмелеп үтсен Раббым һәрбер синең килер төннәрең. Кадерле Гөлнара Мунировна, якыннарыгызның теләкләренә без дә ихлас күңелдән кушылабыз һәм алар сайлаган җырны бүләккә юллыйбыз. Сыман, бар җир шарын, барлык галәмнең. Син елмайсаң, җылы җилләр исер, иркәләрләр сыйпап чәчемне. Әйдәле елмай, елмай, елмай әле. Син елмайсаң, миңа бик күңелле, нурлы кояш назлап җылыткандай, шатландыр син бәгыркәем мине. Әйдәле елмай, елмай, елмай әле. Елмайсаң, миңа бик күңелле, нурлы кояш назлап җылыткандай, шатландыр син бәгыркәем мине. Күкне ярып, кошлар очкан чакта, дулкынлана диңгез сулары, гүя ярга хисләр ташып тора, искә алсам бергә чакларны. Әйдәле елмай, елмай, елмай әле. Син елмайсаң, миңа бик күңелле, нурлы кояш назлап җылыткандай, шатландыр син бәгыркәем мине. Әйдәле елмай, елмай, елмай әле. Син елмайсаң, миңа бик күңелле, нурлы кояш назлап җылыткандай, шатландыр син бәгыркәем мине.
яшьлек узып бара. Карамыйм мин узган елларга, алда юллар алар үргә аша. Син елмаеп чыксаң каршыма, әйдәле елмай, елмай, елмай әле. Син елмайсаң миңа бик күңеллем, нурлы кояш назлап җылыткандай, шатландыр син бәгыркәем минем. Әйдәле елмай, елмай, елмай әле. Син елмайсаң миңа бик күңеллем, нурлы кояш назлап җылыткандай, шатландыр син бәгыркәем минем. Әйдәле елмай, елмай, елмай әле. Син елмайсаң миңа бик күңеллем, нурлы кояш назлап җылыткандай, шатландыр син бәгыркәем минем. Әйдәле елмай, елмай, елмай әле. Син елмайсаң миңа бик күңеллем, нурлы кояш назлап җылыткандай, шатландыр син бәгыркәем минем. Нурлы кояш назлап җылыткандай, шатландыр син бәгыркәем минем. Шатландыр син бәгыркәем минем.